кардәшләрем, сез белгәнгезчә, 200 ел элек, 200 элек, 25 ел элек Россиядә Коръән бастырылды. Бүгенгесе көндә без шул Коръән Казан басмасы дип әйтәләбез. Әйтәбез, сез белгәнгезчә, әлбәттә, шул Казан басмасы бастыру ул тарихи бер вакыйга. Шуның өчен Татарстан Республикасы Диния нәзарәте бу ел Коръән елы дип игълан итте. И шул вакыйгага багышлап без бүген дә җыелдык. Милләтебез һәрвакыт Коръән белән бәйле иде. Һәрвакыт Коръән генә түгел, китап дигән нәрсәгә бик зур хөрмәт белән карыйлар иде. Ул бит китапта әйтелгән. Ул бит китапта язылган дип, китапка гомумән һәм Коръәнгә аерым халкыбыз хөрмәт күрсәтә иде. Бүгенге көндә халкыбыз үзенең бабаларының мирасына кайту юлында. Һәм дә инде без Коръәнне сакларга тырышкан кебек, Аллаһы Тәгалә менә шул авыр чорда, глобализация чорында безнең милләтебезне саклап калса иде. Хәзрәт, менә бүген Коръән елына нәтиҗә ясала. Нәрсәләр сөйләшенде бүген һәм тиешле максатларга ирешелде дип әйтергә буламы? Гомумән әйткәндә, чараларның күбесе бик уңышлы гына үтте һәм дә инде Диния нәзарәте үзенең куйган максатларына иреште дип әйтергә була, чөнки инде интернет аркылы да массакүләм информация чаралары аркылы да Коръәнне, Коръән мәгънәләрен, ислам әдәпләрен, әхлакларын, шәригать хөкемнәрен халык арасында популярлаштыру бик шундый актив рәвештә алып барылды. Шуның өчен инде Үзебезнең максатыбызга, иншалла, ирешкәнбездер дип өметләнеп калабыз. Һәм дә инде Аллаһы Тәгалә үзе бу гамәлләрне кабуллардан кылса иде. 2012 елда төп максат менә шушы Коръән китабын таныту, Коръәнне таныту дип әйттегез. Ә 2013 елда төп максат нидән гыйбарәт булачак? Бүгенге көнгә әле төп максатны билгеләү түгел, әмма билгеләү мөмкин түгел. Әмма дә ләкин инде гомумән әйткәндә, Диния нәзарәтенең үзенең эшли торган уставы бар. Диния нәзарәте үзенең эшчәнлеген Коръән һәм сөннәт һәм дә инде Хәнәфи мәзхәбе буенча алып бара. Менә шул безнең, әйтик, традицион халкыбызның татар мирасын, Мәрҗаниләр мирасын, Барудилар мирасын, башка бөек шәхесләребезнең мирасын популярлаштыру һәм гомумән инде халкыбызга динебезнең нигезләрен аңлату эше, ул инде безнең төп эш. Шул юнәлештә бәлки аерым бер нинди программа булыр, бәлки аерым программа булмас та, әмма дә ләкин инде безнең эшли торган эшебез бар һәм без аны план планда планда төзелгән рәвештә иншалла дәвам итәбез.